туган авылым. Ул биектә, яшеллектә, әллә каян танырлык. Бер якта күәш, озын кул, ике ягы каенлык. Бер шылырлык, бер урын юк. Авыл гөл алга бара. Әтиләр иген нигәләр, әниләр бәби таба. Өлкәннәр капка төбендә, яшьләр яңа йорт сала. Авылымның ике ягын ике күпер тоташтыра. Иң якты көннәрдер монда, иң караңгы төннәрдер, иң данлыклы бер авыл дөньясында бердән-бер. Сез мөгаен беләсездер, мондай авыл барлыгын, Батыр Муса туган монда, ул шуңа да данлыклы. Бишкурай авыл биләмәсенә караган Иләкшиде авылында бүгенге көндә 300ләп кеше яши, 100ләп хуҗалык исәпләнә. Авыл территориясендә 2 магазин, крестьян фермерлык хуҗалыгы, Муса Гариф исемендәге кооперативның сөтчелек фермасы уңышлы эшләп килә. Тырыш хезмәт белән яшәгән халык күңел ачыр өчен авыл клубына җыела, бергәләп төрле кызыклы чаралар оештыра. Узган ел азагында шушы эш сөйер һәм бердәм авыл халкы үзен бик тә борчыган мәсьәлә хакында сөйләшергә дип тә клубка җыелды. Анда сүзне авыл депутаты Салават Бахманов алып, Иләкшидегә кергәндә ике урамны тоташтыручы күпернең авыл өчен нинди әһәмияткә ия булуын һәм аның авариялы хәлгә җитүен искә төшерде. Бер тавыштан карар кабул итте Иләкшиделеләр. Җирле инициативаларны яклау программасына кереп, күперне төзәтергә. Инициатив төркем актив эшкә тотынды. Авылда һәрбер хуҗалык, моннан тыш шәхси эшкуарлар, Айдар һәм Артур Бахмановлар, Рәзинә Риванова уртак эшкә үз өлешен акчалата кертте. Биләмәнең тоткасы булып торган Муса Гариф исемендәге кооперативта эштән читтә калмый 100 мең күләмендә ярдәм күрсәтте. Район бюджетыннан тагы да 300 мең сум өстәлде. Хамит Узаманов җитәкләгән Иштау җәмгыятенә ышанып тапшырылды әлеге проект. Эшне 2 атна дигәндә башкарып та чыктылар. Күпер киңәйтелде, таш белән ныгытылды, ком таш җәелде, торбалары цемент белән ныгытылды. Бер яклап 140 метр озынлыкта ограждение куелды. Күпер әзер, йөрергә уңайлы хәзер. Матур кояшлы көнне аны ачу тантанасы үтте. Шул ук уңайдан Иләкшиде халкы Аек авыл 2020 бәйгесенә кушылуын да белдерде. Алдагы елларда да шушындай конкурсларда катнашып, тагын да халыкның инициативасы булып, җимерек зданияларыбызны, җимерек юлларыбызны, урам арасындагы юлларны, җимерек булмаса да клубларыбызны ремонтларбыз дип ышанасы килә. Шуннан ук икенче мәсьәлә безнең 1 август башлану белән республика башлыгы Хабиров Ради Фаритович Аек авыл конкурсын игълан итте. Бу конкурста да безнең биләмә елдан-ел катнашып килә. Булда 1 елларны җиңеп чыкканда Бишкурай авылы белән 150 мең күләмендә премия алган идек. Быелгы елда инде без уйладык та шушы Иләкшиде авылы белән Аек авыл конкурсында катнашайык дип. Бүген аның ачу тантанасы була. Без бу авылда туган республикада Волга буе федераль округында бердән-бер 2 мәртәбә Советтар Союзы герое Муса Гайсинович Гареев. Бу данлыклы авыл, данлыклы җир. И менә бу авылда булдыклы кешеләр, тату кешеләр яши. Әйтәсе килә, без инде айныйык дигән сүзне күтәрмәйбез. Без матур, тату, булдыклы яшәйек дигән сүзне күтәрәсе килә. Бу лозунг астыннан, Аек авыл дигән лозунг астында. Без күрәсе килә, җимерек түгел, биялган матур, яңа төзелгән йортлар. Яңа туган балаларны, яңа барлыкка килгән семьяларны күрәсе килә. Атна сайын үткәргән клубта мероприятиелар күрәсе килә. Сез Эльвир Кайгапчы әйткән бик күп төрле үзебездә булган мероприятиеларны, казымасымы, сугыммы, башка төрле мероприятиеларны берлектә авыл белән оешып күрәсе килә. Бу мероприятиелар бездә булай да бар, алар булай да үсәләр. Булай да үтәләр. Ну шулай да берлектә шушы конкурс исеме белән үткәрсәк, мин уйлыйм, зур шанслар белән без менә республика күләмендә дә, район күләмендә дә җиңеп чыгабыз. Исән имин булып, шушы күпердән узак итеп безгә йөрергә язсын, транспорт йөрсен, балалар гаенде менә хәзер хәвеф-хәтер булмасын дип теләйбез. Чөнки элек барыбер су басканда, төрле чаклар була, балалар өчен, бәләкәй балалар өчен куркып тора идек. Зур итеп рәхмәт. Мин инде шушы уңайдан файдаланып әйтәсем килә, безнең авыл чыннан да нык уңган. Бездә һәркем иртән иртүк тора да эшкә йөгерә. Бөтен кеше эштә.
Колхозны Аллага шөкер менә саклап килделәр. Зур итеп рәхмәт. Колхозыбыз гөрләп тора. Бүгенге көндә матур булып уборка бара. Зафлар эшләйк. Матур өр-яңа комбайннар басуда йөри. Матур транспорт күпме ашлыкны элеваторларга ташый. Менә бу үзе олы бөтен бер сөенеч. Димәк, безнең киләчәгебез бар. Димәк, безнең өстәлләребездә икмәк булачак. Эшләгән халыкка, аны оештырган иптәшләргә зур итеп рәхмәт барыгызга да. Былай дип кенә теләйм. Бу безнең бәләкәй генә күпер Россиянең бөтен күперләре белән дә тоташтырсын идемен. Чөнки бөтен бара шушы күперләр аша. Безнең менә моннан бәләкәй Бишкорайдан төшеп китсәк, китә дальше, китәбез Татарияга, китәбез Москвага, китәбез бөтен Россия буйлап. Менә шушы күпер Зак вакыт безгә хезмәт итсен, ватылмасын, җимерелмәсен. Яңа күпер халык телендә дуслык күпере исемен алды, чөнки ул Иләкшиде халкын күп санлы дуслары белән тоташтыра, дип белдерде авылдашлар. Дуслык күперен капларга чынлап та Бишкорайдан һәм Кече Бишкорайдан дуслар килеп, күңелле очрашуны тагы да җанландырып җибәрде. Кайтам әле туган авылыма, анда мине кем дә